Hayırlı kеш efirde yanılıqlar, studiyada мен Римма Абзалова бүгінгі шығарылышта. Bir көрішу, өзі бір ғымыр, Qozonda озған yoqtaşlar bilan ұшырашудан біздің репортаж. Ғаиле илтірәге мәктәпләр ғаиле бәйрәмен билгеләп өтті. Біздің ешік алды программасы 2020 елдан берлі тұрмышқа ашырыла. 2 ел ішінде районда бірнеше көп қатлы йорт ешік алды түзіклендірілді. Бүгін Мүслимнің Тукай урамындағы көп қатырлы йорт ешік алдында түзіклендірушілер бары. Müslimning Tукай урамы 56, 58, 60 yurtlar ишек алдында түзекләндерү эшләре алып барыла. Ишек алдының bir өлешенә таш җәелеп, эскәмияләр урнаштырылачак. Балалар өчен уен майданчыгына ком түшәләчәк, атынгыч һәм башка җайланмалар куелачак. Моннан тыш ут баганалары, шүп савытлары, кир киптерү, келәм кагу җайланмалары урнаштыруда каралган. Бүгенге көндә без стоянкада асфальт асаманы ясадык һәм бордюрлар қойып маташабыз енді. Мына водоворда булачак енді брусчаткадан площадка для отдыха и детский площадка була енді. Проезд юллары кырдан бордюрдан тизилип чыгачак енді. Банк артындагы мәйданга асфальт җәеп, машина кую урыны ясыйлар. Эшләрне субподрядчы Müslimнең МОЗ җәмгыяте башкара. Генераль подрядчы Шоллының автострой оешмасы. Безнең ишегалды президент программасы республикада барлык ишегалларын төзекләндерүне бурыч итеп куя. Программа 2020 елда тормышка ашырыла башлады. 5 ел эчендә барлыгы 6923 ишегалды яңартылыр дип күздә тотыла. Лейсан Сабирова, Динар Минхажев, Müslim телевидениесе. 13 май көнне Qozonda yoqtaşlar очрашу узды. Очрашуга Müslimнән чыккан күренекле шәхесләр, Qozonda яшәүче yoqtaşlar, студентлар чакырылды. Очрашу Владимир Ленин исемендәге мәдәният йортында үтте. Очрашуга килүчеләрне ак буйлары, халык җыр һәм бию ансамбле дәртле җырлары белән сәламләде. Очрашу Ленин исемендәге мәдәният йортында узды. Шунда ук Müslim эшмәкәрләре җитештерген продукция тәкъдим ителде. Балалар сәнгать мәктәбендә шөгыльләнүчеләрнең кул эшләреннән күргәзмә эшләде. Ақташта тұрсам мен бүтін ештігім, бүтін ғұмырым мен ештен ұзда Müslim'де. Біз Müslim'де yaşadık, bu hizmette hem en uzak yaşadık usta alında. Ben şunda okuyarak girdim. Şuna elbette Müslim bana yakınrak. Şuna men bütün yeşlik, bütün kızık şaklar, bütün kulüp kayırlar şaklar bu işler şunu bilge şimdi bir tilep kildim. Eti bitinde benim Müslim'de yasi, turiste yasi, eti bilen de şunda şıraştık. Kaçsam gitsem yol Müslim aşağıydı hazır. Kalemdaşlarım da şuşunda bitinde. Fuat abini, Mücahit abini kursamini, mena rahat o'rnida İlyas Adriba bilan da uchrashdim. Meni alar endi mena iskachiralar benim ustozim deb aytganda do'stim Rifat abini da birga Rifat abini da iskachir Qarras abini da endi Qarras abi benim endi chin ma'nosida abi tug'an deyishli deb aytganda ol mena. Очрашуны район советының аппарат җитәкчесе Ринат Гарипов белән яшьләр белән эшләү һәм спорт бүлеге җитәкчесе Илшат Яббаров алып барды. Егетләр кунакларга 3 сорау белән мөрәҗәгать итте. Müslim сезнең өчен нәрсә ул? Тормышыгызда нинди мизгел хәл иткеч роль уйнады һәм Müslim яшьләренә, халкына нинди теләк тәкъдимнәрегез бар? Якташларның һәр кайсы өчен Müslim туган җир. Беренче сорауга шундый җаваплар яңгырады да. Мәләтамак авылы Müslim районындагы яшьлекнең иң матур, иң изге мизгелләр шунда үтте. Аның елгасы, аның болыннары, аның авыллары. Менә тауга менеп җитәсең, хәзер дә шулай. Йөрәкне әсеп куяшын кимнә. Иң яшьлек искә төшә. Шундый матур иде ул көннәр, шундый кызык иде. Шуңа күрә инде баянды. Һаман йөрәктә бит инде Müslim. Туган як, туган туфрак инде. Туган җир. Шунда үстек. Шунда тудык. Безне илһамландырып торучы әтиянең туган ягы. Шуңа күрә 2 айга, 1 айга юллар ерак булса да кайтып торырга тырышабыз. Хәзер инде ешрак кайтабыз, юллар әйбәт, Аллага шөкер. Һәм иң мөһиме безне сагынып торучы әтияниләр бар, Аллага шөкер. Минем өчен инде ул Müslim иремне бүләк иткән туган туфрак. Матур табигатьле, яхшы ихлас күңелле кешеләре белән бай, талантларга бай төбәк һәм иң мөһиме әтияниле нигез. Тормышыгызда нинди мизгел хәл иткеч роль уйнады? Әлеге сорауга җавап биргәндә Татарстан Республикасы Мәгарифне үстерү институты ректоры, икътисад фәннәре докторы Рәис Шәйхелисламов мәктәптә укыган елларын искә алды. Мин бик шаян малай. Ләкин теге таш тотып тәрәзә вата торган малай түгел. Аңа шаянлык бар. Бер дәрес үткәч мине нишләтеп урамнан җылтып алып, учительский алып кергән. Менә шушы инде, шушы баш белән тәрәзәне ватып
Başka da kelmeden bir narsa bulmayıp, buna kadar sözden onlara aytayım. Kimdir aytgan mana şol deyip. Kimdir vatkan da meni asıltaganlar, meni sülgeler, dirgiler, jolkuttalar indi narsa. Bu kişiden narsa çıksın, bu maydan narsa çıksın, kim bana bitindi bu. Mana şoşalar indi bizning bitirmesi müslimde de bizning qolaqdan ismin yuqqa çıkarışlar. Kep buna karşı onu ispetçilerine gidip kızıksamalıydı var. Татпотребсоюз идарәсе рәисе Рашат Шаймарданов хәрби училищега керергә дип Ленинградка китүен һәм укуын ташлап кайтуын искә алды. КФУның психология һәм мәгариф институты директоры урынбасары Алмаз Галимов якташларының ярдәме турында сөйләде. Казанда иң беренче проблема ул тору урыны. Кайдан ишеге китеп яши башларга. Безнең авылдашыбыз бар иде, Рөстәм Исмәгыйлович Гафаров, ул Шалуда меценар булып эшләгән кеше, хәзер аннан соңгы вакытта булды. Интереска районында глава, аңа мөрәҗәгать иттем. Шуңа бәйле якташыбыз яшьләрне дә бәйләнешләрне өзмәскә чакырды. Бәйләнеш ул капитал. Бәйләнешләрне саклагыз һәм яңа бәйләнешләр булдырыгыз. Мөслимне, туган ягымны бик яратам, бик сагынып яшим. Казанда менә 62нче елдан бирле яшим инде. Мин аны һәр көнне искә төшерәм. Һәр көнне әтәянкәйнең күңелем белән зияратларына барып кайтам. Туган йортыма кирип чыгам һәр көнне. Минем инде туган йортымны фотога төшереп, стенага элеп куйдым. Илшат белән икебез аның каршында басып торабыз. Репетицияга да барасым бар иде. Сорап киттем инде. Якташлар белән шунда күрешеп алдык дип. Бигрәк якын бит. Кыз сагынып яшәм мин мөслимне. Шуңа күрә һәрбер нәрсәсе якын, һәрбер кешесе якын. Мөслимне яраттым һәм яратачакмын. Минем уемда һәр чак мөслим. Әлемле шигырьләремне барлыйм. Бик күп шигырьләрем, хәтта бер китапчык булырлык мөслим турында язылган икән. Бүтән нәрсә безнең якташлык аша уза иде. Без бер-беребезнең эшләгән мәлләреннән хәбәрдар идек. Бу очрашуга мин бик дәртләнеп, бик куанып килдем, чөнки Аллаһ бирсә без кузгалды. Яшьләргә киңәш биргәндә якташлар эштән курыкмаска, үзеңне кызганмаска чакырды. Соңыннан Мөслим халык театры Кәрим Тинчуринның Зәңгәр шал драмасын тәкъдим итте. Якташларыбыз әсәрне бик яратып карады. Беренче Кәрим Тинчурин театры дип алмадым аны. Шакырдашлар булган. Яңадан карап торам, менә профессиональ театрсымен уйнадылар. Бик матур, бик күркәм, бик мөһим. Узак калмаса да һәр вакыт кайтам, һәр вакыт булам, һәр вакыт сагынып кайтам шуңа. Һәм корылыкта менә соңгы вакытта корылыкка мөмкинлекләр тула башлады. Бик матур, бик күренеп, күркәм үсеш бара. Бик зур үсеш. Мөслимдә мондый театр бар икән белмидем мен. Шуның өчен бик сөендем. Уйнаулары молодцы. Режиссер куйылышы да әйбәт, артистлары да әйбәт. Мин мәсьәлә белән була тугара бутырдым рәхәтләнеп. Бик ошадылар хәзрәтнең хатыннары. Бер күрешү үзе бер гомер ди халык якташлар белән бәйләнешләрне өзмичә, киләчәктә дә аралашып яшәргә язсын. Римма Авзалова, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе. Якташ язучылар арасында Тукай бүләген алучылар арта. Якташыбыз шагыйрь Ләбиб Лерон да быел Габдулла Тукай бүләгенә лаек булды. Шуңа бәйле Мөслимнең Тукай скверында Ләбиб Лерон хөрмәтенә илмә такта куелды. Халык теленә печән базары булып кирип киткән Тукай скверында Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреатлары стелласы бар. Улпат әдипләребез Зөлфәт, Фуат Садриев портретлары янәшәсенә узган ел Факил Сафин портреты куелган иде. Быел исә алар арасында 4нче әдип Ләбиб Леронныкы да лаеклы урынын алды. Аллаһка шөкер, менә безнең Мөслимдә дә менә шундый күркәм шәхесләребез бар. Мин телгә алып үттем баягынакта Зифа Басировалар да, Саргас Әйүповлар да, Шулай Латифлар да менә шундый бәягә лаек шәхесләр иде. Иншалла, әле монда матур күркәм яшь балалар, яшьлекләр, кызлар бар. Алар арасыннан да шундый ихтирамга, шундый бүләккә лаек шәхесләр үсеп җитәр дип уйлыйм.
Тантанага жыйылган райондашларыбызны һәм кунак булып кайткан әдипнең үзен район башлыгы Альберт Хужин кутлады. Үзегезнең эшегезне шундый югары дәрәҗәгә күтәреп, шулай матур иттереп сез иҗатыгызны бөтен республикага танытырлык иттереп эшләгәнсез. Без инде рөхсәт итегез бөтен мөселманнар исеменнән, үзебезнең исебезнән, сезнең белән горурланганыбызны, сезгә булган рәхмәтебезне җиткерергә, сезгә тагын да иҗади уңышлар, исәнлек, саулык телибез. Мөслимебездә яшәп иҗат итүче язучы шагыйрьләребез дә үзләренең җылы теләкләрен җиткерде. Ләбибнең бу исемне алуын бик тә теләгән идек, чөнки иҗаты белән ул аңа лаек, диде Фуат ага үзенең чыгышында. Авылдашы, балалар шагыйре Мөҗәһит Әхмәтҗанов, мәктәп укытучылары да бу чараның балалар өчен әһәмиятле булуын ассызыклады. Ләбиб Лерон минем каләндәшемдә. Ул балалар язучысы, мин дә балалар язучысы. Ләбиб Лерон белән без бик күп мәсьәләләрдә сөйләшәбез, бер-беребезнең телен аңлыйбыз, нәрсә әйтергә теләген аңлыйбыз. Әле аннан бик күп әйберләр көтәргә була. Бу чарага шундый кешеләр күп җыелган. Ләбиб Леронның иҗатын баетуда шуның хәтлек зур өлеш кертә бөтен халыкта. Аның исемен мәңгеләштереп, безнең арада шуның хәтлек данлыклы булуын мәңгеләштереп, анарга илме тапта куелган. Мәктәп программасында без аның шигырьләрен өйрәнәбез. Шара лицей һәм Габдулла Тукай исемендәге Мөслим урта мәктәп укучыларының милли җыр биюләре курай моңнары белән үрелеп барды. Гөлназ Җәлилова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Коронавирус белән авыручылар кимеде кебек, әмма бу вакытлыча күренеш ди табиблар. Авыру бетмәде. Авыруны кисәтүнең бердән-бер нәтиҗәле ысулы вакцинация. Шушы көннәрдә район хастаханәсе хезмәткәрләре ревакцинация үтте. Толырак Лилия Шәймиева репортажында. Бүгенге көнгә кадәр район поликлиникасына 19670 доза вакцина кайткан, шуның 40 данәсе балалар өчен. Вакцинация сатырга яисә ревакцинация үтәргә теләүчеләр поликлиникага мөрәҗәгать итә ала. Вакцина ясатырга Мөслим халкы битараф түгел. Вакцинаны инде мин хәзер коронавируска каршы 3 ел ясыйбыз. Үзем дә ясаттым һәм ясатачакмын да. Вакцинация кирәк дип уйлыйм, чөнки шәйләрем, иптәшем шәйләрмәсә дә ясатты, икебез дә ясатты вакцинацияны. Балалар да ясатты, кирәк дип уйлыйм. Үзем чөнки биолог белән нәрсә икән шәйләрне. Ягъни шәйләргә язмасын, бу шәйләтсен. Бош табиб Дамир Сулейманов һәм кардиолог Тәнзилә Зиннурова ревакцинация үтте. Бүген поликлиникада запаста 1044 доза вакцина исәпләнә. 3 көндә 9 райондашыбыз ревакцинация ясаткан. Я решил сделать вакцину, потому что эта вакцина показала свою эффективность, безопасность уже на протяжении определенного долгого промежутка времени. И мы, к сожалению, не знаем, будет ли третья волна новой коронавирусной инфекции. И, как говорят, береженного Бог бережет. Соңгы арада күпчелек битлек кими башлады. Мәскәүдә җәмәгать урыннарында битлек кию оешмаларда ковидка каршы чаралар гамәлдән чыгарылды. Әмма Татарстанда битлек режимы әле дә дәвам итә. Лилия Шәймиева, Динар Бенхаҗев, Мөслим телевидениесе. Узган атнада шәфкать туташлары һөнәри бәйрәмнәрен билгеләп үтте. Бәйрәм уңаеннан мизгел яшьләр үзәгендә интеллектуаль уен оештырылды. Анда районыбызның шәфкать туташлары көч сынашты. Район үзәк хастаханәсе коллективының иң күп өлешен шәфкать туташлары тәшкил итә дисәк, беркемгә дә сер булмас. Районның барлык чараларында актив катнашучы, тыңгы белмәс шәфкать туташларыбыз һөнәри бәйрәмнәрен кызыклы итеп билгеләп үтте. Чара башланганчы баш табиб Дамир Сулейманов һөнәри бәйрәмнәре белән котлады. В сфере здравоохранения всей республики и нашего района это грандиозное событие. Оно празднуется с хорошим настроением, с улыбками на лице. Я от всего сердца желаю нашим медицинским сестрам всего самого наилучшего. Они у нас большие молодцы, мы их все ценим, любим. Район җитәкчелеге исеменнән башкарма комитет җитәкчесенең социаль-мәдәни эшләр буенча урынбасары Марина Бадртинова котлады. Иҗтимагый совет рәисе Рушад Султанов шәфкать туташларына фидакар хезмәтләре өчен рәхмәт әйтте. Район поликлиникасының баш шәфкать туташы Рәзилә Хәбибуллина да җылы теләкләрен җиткерде. 12 майында безнең халыкара шәфкать туташлары көне булып билгеләп үтелә. Без инде аны быел үзенчәлек иттереп, шулай интеллектуаль кичә итеп үткәргә уйладык. Шәфкать туташлары бик ныгытып әзерләнделәр, командалар әзер. Безнең командабызда яшь шәфкать туташлары, витамин К дип аталабыз, төрле отделениелардан җыелдык, хирургия бүлеге, балалар бүлеге,
бүлеге һәм балалар поликлиникасыннан девизлар әзерләдек, бию әзерләдек, җыр әзерләдек, җырлар әзерләдек, татар халык ризыкларын әзерләдек. Районыбызның шәфкать туташлары 5 командаға тупланып килгән. Алып баручылар аларны төрле дәрәҗәдәге һөнәри биремнәр белән сынады. Сиям игезәкләре, серле капчык, диагноз уйлап табу, китап күчерү кебек кызыклы биремнәр үтәделәр алар. Бу вакытта белемнәре генә түгел, осталыклары, җитезлекләре, юмор хисе, иҗади сәләтләре дә сыналды ак халатлы фәрештәләребезнең. Жанатарлар да әзерлек белән килгән иделәр. Алар үз командаларына көч биреп, чараны концерт номерлары белән җанландырып тордылар. Бәйгедә һәр команда билгеле бер номинациядә җиңүче дип табылды. Гөлназ Җәлилова, Динар Минхаҗев, Муслим телевидениесе. Опека һәм попечительлек бүлеге балаларның хокукларын яклый. Бүлек нигездә тәрбиягә бала алучы гаиләләр белән эшли. Узган атнада опека һәм попечительлек бүлегенең киңәйтелгән утырышы үтте. Бала аның мәнфәгатьләренә зыян килерлек булмаса, гаиләдә әти-әни тәрбиясендә үсәргә тиеш. Ләкин әти-әниләрнең әхлаксызлыгы балаларның бәхетсезлегенә әйләнеп бара. Бүген көндә республика буенча 585 бала балалар йортларында, приютларда тәрбияләнә. Бүгенге көндә Муслим районында 48 приемный гаилә бар, анда 88 бала тәрбияләнә. Опека гаиләләребез безнең 20, аларда 27 ятим тәрбияләнә. Безнең семьябызда инде 8 бала, безнең үзебездә приемный балаларыбыз дип әйтәбез, әти-әниләр дип йөгереп йөриләр. Алар һәр вакыт инде малайлар, үзләренең эшен эшлиләр, максимлар. Кызларыбыз инде, алар әниләр янында ашарга пешерү, әзерләү, бөтенсен үзебезчә өйрәтергә җыенабыз инде. Ну, өйрәнәләр, Аллаһка шөкер. Нигенә булмасын, бала гаилә җылысын тоеп үсәргә тиеш. Үзен яратучы гаиләдә генә ул өлкәннәргә, әти-әнисенә хөрмәт белән карарга өйрәнә. Үз канатын аңа, үз гаиләңә сыйдырып, аңа гаилә җылысы, ата-ана назы биреп яшәү иң саваплы эшләрдән. Һәм шуның белән бергә зур җаваплылыкта. Шуңа күрә районыбыз бу мәсьәләдә үзенең мәрхәмәтле балаларга шын тәрбия биргә әзер булган әти-әниләр булу белән күренекле дип әйтәсем килә. Без үзебезнең гаиләгә 6 баланы алдык. Беренче балалар инде үсеп, үз гаиләләре белән чыгып киттеләр. Алар безгә таяныш булды, без аларга таяныш булдык. Бер-беребезне аңлап, бик тату, бик дус яшәдек. Балаларны, аларның тормышта шундый авыр хәлдә калган балаларга ярдәм итә алабызга без бик сөенәбез. Алда көндә аларның бәхетле, сәламәт булуларын телибез. Җыелышта тәрбиягә бала алган әти-әниләр шактый күп иде. Шит балага үз гаиләләрендә урын биргән, үксезләргә күңел җылысын бүләк итеп яшәгән райондашларыбызның елдан-ел арта баруы сөендерә. Бу дөньяда һәркем гаилә җылысын тоеп яшәсен иде. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Муслим телевидениесе. 15 майда халыкара гаилә көне билгеләп үтелә. Шул уңайдан Муслим лицейында гаилә бәйрәме узды. Бәйрәмдә һәр сыйныф укучылары һәм аларның әти-әниләре катнашты. Халыкара гаилә көне уңаеннан Муслим лицейында ел сайын ата-аналар белән балаларның күмәк чаралары үткәрелә. Лицейның 8-нче сыйныф укучыларына әниләр плов пешерү, хачапури әзерләү буенча мастер-класс күрсәттеләр. Соңыннан бергәләп табын артында сыйландылар. Гаилә бәйрәмендә без һәр вакыт әти-әниләр белән бергә җыелып, төрле чаралар үткәрәбез. Быел башка елларда да һәм ел дәвамында да гаиләдән башка мәктәп була алмый. Шуңа күрә без әти-әниләр белән бергәләп балаларны тәрбияләргә тырышабыз. Менә бүген инде безнең әниләребез мастер-класс үткәрәләр. Гаиләләребез мутлысын, балаларыбыз тәрбияле, акыллы балалар булып үсеп, гаиләләрен сөендерсеннәр, әти-әниләрен сөендереп яшәсеннәр. Безгә бүген мастер-класс күрсәттеләр. Таджикча плов пешерергә өйрәттеләр, әрмәнчә хачапури һәм татар теленең милли ризыгын кыш телен өйрәттеләр. Безгә бик ошады. Мин пешерергә бик яратам һәм бу ризыкларны өйдә пешереп карарга тырышачакмын. Икенче сыйныф укучылары бу көнне әти-әниләренә концерт әзерләде. Баласы шушы сыйныфта белем алган Алия Зиннурова торт пешерергә өйрәтте. Эльвира Шәйхетдиновадан укучылар курчак ясарга өйрәнделәр. Бу мастер-класслар бик уңайлы ике якка да балалар белән әти-әниләр бердәм булып берләшеп мастер-класста без плов пешерергә өйрәндек. Ул бик үзенчәлекле икән. Без андый әйберне әле моңанчы ишеткәнем юк иде. Таджикча
бик тәмле плов пешерергә өйрәндек. Гаиләләребез имин булсын, сәламәт булсын барыбызга да, балаларыбыз исән сау булсын, аларның бөтен куанычларын гына, бөтен иң матур теләкләр инде аларга. Укытучыларыбызга рәхмәт. Шул кадәр күп бала белән исән сау эшләсеннәр, сәламәт булсыннар барыбызга да. Икенче укучылары пицца белән кабартма пешерергә өйрәнделәр. 3нче сыйныф укучылары өчен Чулпан Латыйпова макрама техникасында яфраклар ясау буенча мастер-класс үткәрде. Яфрак безнең жуттан ясалачак. Элегендә без өйләнгән бит инде, кул эшләрен кызлар гына эшли дип инде. Ләкин күреп торасыз, малайларыбыз да бик оста итеп эшләп баралар эшне. Һәм безнең нәтиҗәдә менә шундый бик матур яфрак килеп чыгачак. Балалык чоры ул мәктәп белән гаиләне бәйләп тора торган бик җаваплы һәм иң истә кала торган күңелле чор. Без инде үзебезнең яктан менә шушы бәйләнешне мәктәп, гаилә һәм бала бәйләнешен һәрвакыт тыгыз булуын тәэмин итеп торырга тырышабыз. Берничә сыйныф әти-әниләр эшләгән урыннарда экскурсияда булып, аларның һөнәр үзенчәлекләре белән танышты. 5-6 сыйныфлар гаиләм белән велосипедта йөрим акциясына чыгып, Кояшлык паркында матур гаилә бәйрәме оештырды. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Җирлегебездә боксчылык белән шөгыльләнүчеләр әз түгел, шуларның берсе Татьяна Каткова. Татьяна Васильевна яшелчәчелек белән шөгыльләнә. Яшелчәләрдән мул уңыш алу сырын райондашыбыз безнең белән дә уртаклашты. Яшелчәләрне башта гаиләсе өчен генә үстерә райондашыбыз кечкенә кызын карарга кеше булмагач, эштән туктарга мәҗбүр була. Шул чорда бакчачылык белән ныклап шөгыльләнергә кирәк дигән уй туа үзендә. Бу өлкәдә ул инде 22нче елын эшли. Мама у нас всегда семена делала, все. Хозяйство же большое было, огороды, все это выращивалось. А потом уж мы там как бы помогали, а сейчас уж приходится самим все делать. Бүген райондашыбыз барлык шартлары туры китереп ясалган теплицада 15 сорт помидор үстерә. Чәчәкләрне дә күпләп үстерә. Бархатцы, сальвия, астра, петуния җәй әйләнәсе үз ихатасына түгел, башка райондашларыбызның да бакчаларын, ихаталарын бизи. Тут у меня штук 15 сортов, очень много. Бычье сердце, вот тут вот есть. Так, Василиска, монгольский карлик, вот это у меня. Так, это будет лисичка, хлебосольный есть, китайский сорт есть. Ну, короче, 15 сортов. Татьяна Васильевна помидор үсентеләрен айрым савытларда үстерү отышлырак дигән фикердә. Бу очракта үсентене теләсә кайчан күчереп утыртырга була. Все это держится в доме, потом уже тут делается. Где-то с апреля я вот начинаю топить здесь, и вся рассада идет сюда уже из дома. А температура в теплице какая должна быть? Ну, в пределах, вот сейчас вот жарко, так вот тут сейчас 30 показывает, даже 35. А ночью в пределах 10-15 держу, потому что вот подтапливаю. Помидор үскәндә суга мохтаҗлык кичерергә тиеш түгел. Помидорланган чорда су җитәрлек сибелми икән, ул үсүдән туктый һәм помидор yorыла башлый. Помидорга суны төбенә генә сибәргә кирәклеген бакчачылар беләдер. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Өлкән буын актив тормыш алып бара, узган атнада өлкәннәр арасында 12нче республика спартакиадасы муниципаль этабы узды. Ярышлар бөек җиңүнең 77 еллыгына багышланган иде. Өлкәннәр җирлегебезнең тиңсез хәзинәсе булып торалар. Бер генә чарада алар катнашыннан башка узмый. Алар актив тормыш позициясе белән яшьләргә үрнәктә булып тора. Безнең мөселманнарда хәзер спорт белән шөгыльләнү өчен бүтән мөмкинлекләр дә бар бит. Менә дигән спорт комплексында без хәзер шунда сөенеп басып торабыз. Ondan tыш инде спорт площадкалары, спорт майданчыклары күпме, нинди генә яшьтә булуга карамастан, прогулкалар өчен дә бүтән мөмкинлекләр тудырылган. Шулай булгач безгә бик рәхәтләнеп, яраткан шөгылебез белән, хәрәкәт белән, спорт белән шөгыльләнергә кирәк. 3нче буын вәкилләре җиңел атлетика, йөзү, мылтыктан ату, дартс һәм шахмат уеннары, өстәл теннисы буенча ярышларда катнашты. Безне һәрвакыт чакыралар, шулай итеп спорт тартылабыз, үзебезнең яшьлекне дәвам итәргә тырышабыз. Бу бик әйбәт безнең өченгә. Без сәламәтлегебезне кайгыртабыз. Менә бүген дә әзрәк йөгереп кайтыйм дип идән чыккан идем әле. Спартакиада нәтиҗәләре буенча җиңүчеләр ачыкланды. Җиңүчеләргә медальләр һәм истәлекле бүләкләр тапшырылды. Иң өлкән катнашучы Искевәрәш авылыннан Бәхиҗә Бахауовага 82 яшь, Мөслимнән Кузьма Ивановка 81 яшь. Шулай ук иң актив гаиләләр дә билгеләнде. Алар Нуриевлар һәм Хуҗагалиевлар гаиләсе. Әлеге спортчылар да истәлекле бүләкләргә лаек булды. Иң актив өлкәннәр 27 майда Казан шәһәрендә узачак ярышларда катнашачак. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе.
Җиңүнең 77 еллыгына багышланган тагын бер чара. Мөслим гимназиясе базасында мәктәп укучылары арасында татарча көрәш ярышлары узды. Бәйге шактый киеренке барды. Бәйгедә 17 мәктәптән 75 спортчы көч сынашты. Әйтергә кирәк, җирлегебездә татарча ярышка тартылучылар саны елдан-ел арта бара. Бу ярышлар да шуның ачык мисалы булды. Гимназияның спорт залы яшь көрәшчеләрне туплап бетерү өчен кысанрак та тыела башлады. Бүгенге көнгә инде безнең ярышта барлыгы 17 мәктәп катнаша. 17 мәктәптән 75 көрәшче җыелды. Тренерлар, физкультура укытучыларны аларны туплап алып килде. Biz аларга уңышлар телибез, алдагы ярышларда саулык, сәламәтлек. Авыл мәктәпләрендә белем алучы укучылар өчен район күләмендә үткән ярышлар тәҗрибә уртаклашу, осталык сынау мәйданы да булып тора. Миңа 12 яшь, мин Михайловкада укыйм. Үзем Рантамакта яшим. Мин татарча көрәшне бик яратам. Мин Тегелде мәктәбендә 5нче класс, 11 яшь. Мин беренче такта көрәштә һәм бик нык җиңәсем килә. Мин үзем инде Михайловка мәктәбендә Билбау көрәше түгәрәп барам. Аңа шуңа да канамастан без инде татарча көрәштән чикләшмәдек. Үзем белән 9 бала пиштем. Физкультура укытучысы булу җиңелеш түгел, билгеле, ләкин мин инде үзем кичкенәдән шушы юлны сайлаганмын һәм шушы эшемә тугры булып калырга тырышам. Менә 34 ел эшлим инде. Һәм бик яратам ярышларда катнашырга. Балаларны тормышка яшәргә өйрәтү бит инде физкультура. Бөтен сикерү, йөгерү, йөзү, көрәшү, булар барысы да балаларга тормышта кирәкле күнекмәләр. Татарстан Республикасы көрәш федерациясе әгъзасы Алгиз Корбанов Мөслим районында узучы ярышларның һәрвакыт оешканлык белән үтүен билгеләде. Бик куандыра, шушылай авыл җирлекләрендә көрәшкә каршы мөнәсәбәтләре, мәхәббәтләре балаларда уянуына Аллаһ берсә инде шушы районыбызда батырларыбыз киләчәктә дә шушы эшне туктатмыйча дәвамлы булыр дип каласым килә. Татарча көрәш милли спорт төре. Үз гомерендә һәрбер егет көрәшнең бу төрендә үзен сынап карый. Уңышка ирешкәннәр татарча көрәш белән гомер дәвамында бер бөтенгә әйләнә. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе. Бүгенге шулар, мин Римма Авзалова сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. Бездән аерылмагыз.